И учим слова. Эники, беники, пушки, ракодай. Запомнили? Просто только с этими словами мы их будем. Поехали! Ура! Әкияттәге йырақ-йырақ патшалыкка сәяхәт итәсегез киләме? Бәлки Карлсон белән дуслашырга телисездер. Алайса, Союз мультпаркка рәхим итегез. Монда мөгъҗизалар ишек төбеннән үк башлана. Как вы помните, чебурашку нашли в телефонной будке с апельсинами? QR-код ярдәмендә бу фотоны үзеңә истәлеккә дә саклап куя аласың. Андый фотога төшәрдәй матур урыннар күп монда. Менә бу күп санлы телевизор экраннары да болай гына куелмаган. Тартма тулы әкият геройлары. Теләсәң Шүрәле, теләсәң Сөембикә белән төш. Басабыз монда татар әкиятләре геройлары. Сөембикәне сайлап була, Җылан, Шүрәле. Син кайсы мультфильмда нинди роль башкара алыр идең? Менә шушы зур экран артыннан үтеп китәргә генә кирәк. Серле тартма шундук җанлана. Кемдер крокодил Гена, кемдер Керпе, кемдер өрәк булып чыга. На глазах очки виртуальной реальности, и они сейчас рисуют в этой самой виртуальной реальности. Менә бу нәни рәссам исә хәзер Карлсон белән бер бүлмәдә. Виртуаль чын барлык шлемын кигәч, мультфильм геройлары тагын да якыная. Тирә-юньне үзең ничек бизәргә теләсәң, шулай буйсың. Пумала белән бер селтәсәң, бөтен тирә-як ямлана. Менә йомшак шакмаклар һәм проекция ярдәмендә мультфильмнардагы серле мич, тогарак, буа сурәтләренә жан өрергә мөмкин. Вот здесь у вас шкала леди. Попробуйте достигнуть максимума. Бу паркта өлкәннәр дә үзенең бала чагына әйләнеп кайта ала. Шуңа күрә монда балалар гына түгел, олылар да яратып килә. Гаилә паркындагы аттракционнар кызларга да, малайларга да ошый. Первое — это плохие роботы. Их нужно не попадать. Меня бегашады. Наши любимые мультфильмы — это «Оранжевая корова» и «Простоквашино». Особенно герой. Мой любимый герой — Бо, а мой кот Матроскин. Привет, ребята! Вы знаете, из какого мы мультфильма? «Оранжевая корова». Менә алар сезнең күз алдында бер карасан кул сузымында гына кебек, әмма чынлыкта бу голография. Яннан караганда сүрәтнең иллюзия икәнен аңлыйсың. Сейчас ребята здесь занимаются пластилиновой анимацией. Уен белән, әмма монда эшкә дә өйрәнергә мөмкин. Анимация мәктәбе монда эшләячәк һәм бу анимация мәктәбе кысаларында инде балалар мультфильмнар ясарга өйрәнәчәк. Яңа мәктәптә балаларны төрле стильләрдә һәм техникаларда анимация булдыру серләренә өйрәтәчәкләр. Это разные техники анимационного кино, почти все так или иначе привязаны к классическим техникам анимации, то есть к аналоговым. Это пластилин, это сыпучие материалы. Сәхнә сәнгате нигезләре, режиссура, редакторлау, декор ясау, таушландыру, оператор эше буенча укыту көтелә. Сейчас сделаю червячка. Үзең ясаган пластилин эшләнмәнең җанлануын күрү, шуннан мультфильм эшләү һәрчак күңелле. И это очень дружелюбное устройство, то есть его может освоить любой ребенок. Союз мультпарк тулысынча 2021 елның ноябреннән эшли башлар дип көтелә. Әмма экскурсияга инде хәзер үк эләгергә мөмкин. Алдан язылырга гына кирәк. Киләчәктә биредә Простоквашино авылына охшатып ясалган кафе да ачылырга тиеш.